İsәнмесез? Сүзебез бик хәтәр темага, кеше тәрбияләү турында әйтәбез. Элек профсоюз, комсомол, партия күз колак булган, анда да коммунизм төзүче генә тәрбияләгәннәр, ә хәзер кем тәрбияли? Бары тик бәлки мәчет, муллалар гына бу турыда искә аладыр. Мәктәп белем генә бирә, югары мәктәптә шулай ук. Җәмгыятьтә әлбәттә бала чага бигрәк тә яшьләр, алар телевизор, компьютер кулында кала. Әти-әнинең дә теше үтми. Шулай да кирәк бит, барыбер кирәк. Тәрбияләмичә милләт булмый, менә шунысы бигрәк тә аяныч. Шуңа күрә матбугат битләрендә, бигрәк тә менә шушы атнага бер чыга торган юан газеталарда булырга тиеш бит инде милләт өчен кирәкле тәрбияви мәкаләләр. Менә ватаным Татарстанның шушы санында бер мәкалә атала укытучыга печән бирегез. Рәсеме дә бар, укытучы үзе печән ашамый әлбәттә, ләкин аның эш шартларын, яшәү шартларын авылда кайгыртыгыз дигән сүз. Шушы ук газетада, шушы ук санда беренче биттә гадәттә президентлар, директорлар сөйли торган урында 2 салага 98 ятим дигән язма бар. Нурлат районында дөньяга тиңе булмаган авыллар бар икән. Монда кеше баласын тәрбияләп үстерә торган гаиләләрнең саны 241-гә җиткән һәм анда 393 бала тәрбияләнә. Булар ятимнәр яки ата-аналары тәрбияли алмаган балалар. Шуларның берсе Вармаскиннар, Сергей һәм Ирина. Алар 10 бала үстерәләр. Үз балалары гына түгел, бигрәк тә читтән кабул иткән. Менә шундый шартларда Нурлаттагы Вармаскиннар ничек чыдый дисез? Әйе чыдыйлар. Алар шушы балаларны кызганалар. Аларга дәүләт әлбәттә ярдәм итә. Ләкин әгәр дә бу балаларны балалар бакчасына бирсәң, алар 5-6 тапкыр күбрәк акча тотылырга тиеш икән. Бу балаларны үстерергә 130 мең, 120 мең елга китә һәр балага дәүләттән ярдәм һәм алар кеше кулҗылысыннан тәрбия алалар. Әлбәттә, укытучы кеше, тәрбияләгән җитәкче ул үзе дә тәрбияле һәм алдынгы фикерле, киң карашлы булырга тиеш. Шуңа күрә мәдәниятне белү, сәясәтне белү, икътисадны белү бик файдалы. Татарстанда Советлар социалистик хезмәт герое Илсур Шәйхетдинов дигән кеше бар иде. Ул исән икән, аның турында мәкалә Йолдызлы егет дигән басылган шушы ук газетта Риман Гыйлемханов язган моны. Марат Кабировның Шитләр тотып күрсәтмә дигән мәкаләсе шулай да күзен ачып җибәрә торган әйбер. Күренекле җырчы, сәхнә йолдызы, сәхнә Зөһрә Сәхәбиеваның язмасы кызык баш исеме белән басылган. Хәйдәр Бегичевне искә алабыз. Үзем исән чакта Хәйдәр онытылмас дип әйтә Зөһрә ханым. Алай түгел инде әлбәттә. Ләкин бары Зөһрә ханым бигрәк тә ул борчыла һәм кызыксына. Мәдәни җомга, монда да тетрәндергеч вакыйга. Югалган тарихчы 6-нчы биттә Ариф Хәйретдинов исемле галим бар иде. Ул Татарстан тарихы кафедрасын 10 ел буе җитәкләде һәм үзенең эшенең югалганын, кафедраның ябылуын белгән көнне университеттан чыгып транспортка утырган һәм юк. 5 айдан соң аны Мирный артындагы урманда тапканнар, аның җәсәден тапканнар. Менә ул югалган тарихчы дигән язмада ул Ариф Хәйретдиновның язмышы шактый шундый аяныч, тетрәндергеч язмышы турында гына түгел, тарихчыларның, тәрбиячеләрнең язмышы менә шулай югала торган булмасы дигән тәэсир калдыра. Язучы Султан Шәмсинең яңа әсәреннән үзек һәлакәткә тага дип атала. Казан ханлыгы, Сафагарай хан, шул замандагы кешеләр ничек булган? Күз алларга тырышасыз, тырышыгыз. Бу безнең өчен дә гыйбрәтле хал, милләтебезне тәрбияли торган вакыйгалар булар, аяныч вакыйгалар, ләкин бу хакыйкать. Бу турыда мәдәни җомганың бу сарында белеп була. Тәрбияләү өчен әлбәттә дәүләт корылышында белергә кирәк. Әгъзам Фәйзрахманов Татарстандагы сайлаулар турында язганда федерализм, башка илләрдәге кануннар, тәртипләр турында әйтә. Федерациянең нәрсә икәнлеген, мәсәлән, Кушма Штатларында Пуэрто-Рико дигән бер территорияда, штатта 34 миллион кеше бар. Гуам утравында 110 мең кеше. Микронезия утрауларында, Палау Республикасы, анда тагы да әзрәк. Менә шушы ирле ваклы территориялар Америка Кушма Штатларының территориясындагы дәүләт булып саналар һәм үзләре Берләшкән Милләтләр оешмасында әгъза булып торалар. Үзләре сайлап куйган парламентлар һәм президентлары бар. Ягъни федерация менә шулай була. Онытмаска иде безнең сәясәтчеләребезгә дә, депутатларыбызга да үзебезнең һәм дөньяви парламентларның кануннарын. Беләсезме, менә 2-нче ярты еллыкка мин өр-яңа үзем өчен журналга язылдым. Гаилә һәм мәктәп.
Ни өчендер языласым килде һәм тоттым да язылдым моның. Булай да бүләк итәләр иде, барып та алырга мөмкин. Ләкин укыйсым килде, чөнки белән бит хәтәр нәрсә тәрбия, белән бу милләтне саклау һәм дәүләтне тергезү өчен дә тәрбия кирәк. Гаилә үзе дә тәрбияли. Шуңа күрә алдым. Беренче мин укыган июль санында Айдар Габетдиновлар, Зилә белән Айдарның гаиләсе рәсеме куелган һәм аларның Айсылу дигән җырчы кызы бар бит, алар кияүгә бирделәр, шул кызлары, кияүләре, малайлары белән торалар. Бу санда шушы Габетдиновлар гаиләсенең язмышы, каян килеп чыкканы турында сөйлиләр. Актуаль һәм кызыклы мәкаләләр күп таптым мин бу журналда. Менә кечкенә хулиганнар дигән язма. Республикада әле имин булмаган гаиләләрнең саны беләсезме күпме? 4508. Булар теркәлгәннәре генә. Шуларның 1425-е агымдагы елда гына теркәлгәннәр. Һәм шушы елда 3460 ата-ана административ җаваплылыкка тартылган. Карагыз. Күпме ата-ананы җавапка тарттырганнар, күпмесен җавапка тарттырсаң да файдасы юк, яки аны тарттырмаганнар. Ягъни ул кечкенә балалар белән дә шөгыльләнергә кирәк. Һәм аларның ата-аналары белән дә шөгыльләнергә кирәк. Аларга белем бирергә кирәк. Сез ишеткәнегез бармы? Газовик дигән әйберне, токсикомания дигән әйберне, ул наркоманиянең бер төсе дип тә әйтәләр. Газовик Данис, ягъни шул бензин, шундай әйберләр исни торган малайлар, кешеләр турында да язма бар биредә. Барлык мәкаләләрендә сезгә кабат сөйләп тормыйм. Гаилә һәм мәктәп дигән журнал үзен аклады. Мин моны кызыксынып укыйм һәм шушыны укыганнан соң кергән кайбер мәгълүматлар, фикерләр белән бәлки сезнең белән дә бүлешермен, үземнең мәкаләләргә дә тәэсире булыр. Кызыксынып китеп киләсе санны да соратып алдым. Июнь санын анда минем таныш Фәхреддин Канюкаев, Самар өлкәсе татарларының җитәкчесе һәм аның гаиләсе, ул Самарның горурлыгы дип атала. Һәм бу журналда Самар өлкәсе Камышлы районы язмышы белән дә бәйле мәкаләләр бар. Һәм Данил Салиховның бер драмасын куйганда артистка сөйли. Бер сөяркәсенә кияүгә чыгарга теләгән афган егетенең ахирәте сәхнәдә шул начар кеше ролен уйнаганда залдан кычкыралар ди. Улым, алда палканы бер-берне шуңа дип кычкыралар. Ягъни кеше сәнгатькә ышана. Димәк, тәрбияләгәндә, яшәгәндә сәнгатьне куллану, әдәбиятны куллану, тормыштагы фактларны куллану бик урынлы һәм бер вакытта да кешене тәрбияләргә, үзебезне тәрбияләргә соң түгел безнең. Ахырда Мәгариф дигән калынрак журналны да алдым. Ташлыгында аның бик кызыклы кеше ул Казанның 180-нче мәктәп директоры Илдар Сәяхов. Кызыклы мәктәп. Хәзер бит полилингваль мәктәпләр турында сүз бара. Менә шул мәктәптә ни эшләр булып ята икән. Бу да һәм Самара губернаторы Дмитрий Азаровның чыгышы да, һәм Кукмара лицейының 150 еллыгы турындагы язмаларда кызык булып күренде. Миңа бигрәк тә шушы журналның ике телдә булуы. Күпләр минең белән ризалашмас. Я татарча гына булсын журнал, я русча гына булсын. Ә безнең бит ике телдә чыга торган аерым журналларыбыз бар. Татарстан, Идел һәм башкалар. Әнә Мәгарифтә бер тышлыкка кертәләр моны. Чыннан да татарча гына булса әйбәт тә, безнең тормышта бит бер гаилә эчендә, бер җөмлә эчендә, бер чыгыш эчендә ике телдә сөйлибез. Шуңа күрә ике телдә дә яхшы итеп язылган журналлар булып, һәм аның укучылары булып, полилингваль кешеләр, ике телле кешеләр үзләренә мәгълүмат һәм рухи нигъмәт тапсалар әйбәт булыр иде. Мәгариф журналы менә шундыйлар өчен, укытучылар өчен методик күрсәтмәләрдә, зур проблемалар буенча тирән әйберләрдә яза. Ягъни теләгәндә тәрбиячеләрне дә тәрбияләп, һәркемне дә тәрбия эшенә җәлеп итеп була дигән нәтиҗә ясадым мин. Шушы журналларны һәм газетларны караганда. Әйдәгез бергә киңәшик. Чыннан да хәтәр нәрсә тәрбия дигән коралны без милләтебез файдасына куллана алабызмы, юкмы? Хәзергә сау булыгыз.